Башкорт балы быйыл былтыргыга караганда кыйммәтрәк булуу ихтималы. Республика умарталыктарында бал айыруу мизгили башланды. Тотыркыт һава торышы татлы азыкка йогынты яһамай калмаган. Кайһы бер төбәктәрдә балдың дымлылыгы саманан артык. Иглин районунан Азат Галиуллин әзерләгән репортаж. Юкә ул хатны булмады. Хәзер менә умарта көслегә туры килдек. Көсле умарта бар ул карай, йыган. Бу умарта 15-20 килограмм бар. Кәмәтә сыгырата өчен. Балдың муллыгы умарта көсеннән дә тора. Уңышлы кышлаган бал корттары быел татлы азыкты ярайһы ук яхшы йыйганы. Республика умартасылары өчен ел катмарлы башланды. Ул бал корттарының күпләп кырылуы, юкә урманына карышлауык төшүе, шулай ук тотыркыз һава торышыла. Республика бренды үсешенә йогынты яһамай калманы. Йөзләрсә умарта аяһын тоткан Вәли Әхмәтов иһә бал айыруу мизгелен еңел кул менән башлаганы. Күз югалтуулар 10% тәшкил итһә лә, яйын ул кире тергеделгән. Контрольный улей дип атлай инде. Без аны яздан куябыз да, умартаның состояние артынан карайбыз. Инде привес кәмеме артамы умартаның весе шуннан беленә инде. Если вес арткан һәм булса, значит умартага бал килә кадәндер. Бер сәскәдән муанта, юкәдән бал ташы. 90-нчы еллар башында тиктәләп умарта менән башлап ибәргән Вәли Әхмәтовтарның бүгін уртаклашыр тәҗрибәһе етерлек. 2012 елдан крестьян фермер хуҗалыгы асып, эште тагы яннәндереп ибәрә. Хатта Рәсәй кимәлендә узгарылган конкурста катнашып, 1,6 миллион грантка ия була. Кәрәкле корамалдар, техника, аю теймәһен өчен умарталыкты кәртәләрлек сетка алуга тотынылган. Кәсеп Вәли Әхмәтовтар нәселендә элегелектән килә. Хәзер умартасылык улдарына ла күскән. Бик етешкән, өлгергән бал дигәнне аңлатабыз. Менә бу печатне хәзер мин айырып алам инде. Уларның балалар төшенесен. Бу көчлегенә умартаның рамы. Быел беренсенән тотыркыз һава торышы, икенчесеннән таяштабандар да умартасылыкка зур йогынты яһай. Үткән елдарман сагыштырганда быел аюлдар бик күп тә умартасылар. Хатта күптән түгел бер умарталыкты емергән дә инде. Буга урындың кәртәләнеп алынуы ла камасаламаган. Өстәвенә тиктәләп бал арамдарын аю нисектәре тимер сетка аша алып сыкканы. Таяштаманның зурлыгы уның эзенән дә күренә. Өстәвенә ул балалары менән дә килеп ураган. Иглин районында гомумән аюдың умарталыкты туздырган 2 осрагы теркәлгән. Башкорт балы хакына килгәндә, юкә балының 1 килограммы быгаса 200-250 торһа, быел иһә ул 400 һум. Кәрәзлеһе иһә 1000 һумга барып баса. Әле республикала бал айыруу мизгеле әле сак башлана гына. Шугала хактар үзгәрү ихтимал. Азат Галиуллин, Артур Ялаев, Виктор Миренков һәм Илнур Сураков. Яңлыктар, Иглин районы.